Тапшыруның алдагы котлау сәламен Рязань өлкәсе Шацк шәһәренә очрабыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Халисә Рафаил кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Илдус, килене Мәрьям, улы Ибрагим, килене Лилия, улы Замир, килене Венера, кызы Венера, кияве Руслан, оныклары Диния, Иделия, Азат, Марат, Амир, Давлат, Салават һәм Наил котлап, безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 1961 елның 8 августында Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Черклей авылында Рафаил һәм Суфия Рафиковлар гаиләсендә безнең газиз кешебез дөньяга аваз салган. Буй кыз булып җитешеп, 1978 елны ул үзенең булачак тормыш иптәше, яраткан кешесен, газиз әтиебез Юсупов Әббәс Батырхан улын очратып, матур гаиләләрен коралар. Һәм яңа гына кушылган гаилә Рязань өлкәсенә күчеп китеп, үз ауларына шәхси эшмәкәр буларак эшли башлыйлар. Шушы елда ук аларның беренче уллары туа. Әниебез олы хәрефтән әни. Үз гомерендә ул әни булырга багышлаган кеше. Артлы-артлы улларын һәм Хак Тәгалә бүләге кызын дөньяга тудырып, ул чын аналык бәхете татып яши. Барыбызны да бик акыллы итеп тәрбияләп үстерделәр. Һәммәбезгә дә югары белем биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. Бүген уллары Илдуслары юрист, икенче уллары Ибрагим табиб-гинеколог, кызлары Венера табиб-терапевт һәм иң кече уллары Замирлары адвокат буларак эшләп килә. Барыбызның да үз оясы, үз шатлыклары һәм кайгылары бар. Әниебез һәммәбезне дә тигез күреп, яратып яши белә. 8 гына ул иң кадерле әбекәй. Әниебезнең куллары алтын, бик уңган, бик тырыш ул. Аның сыман сабыр, мәрхәмәтле кешеләр бик сирәктер. Без үз газиз кешебез белән бик нык горурланып яшибез һәм аңа алтын киңәшләре, аналарча кайгыртып яшәгән җылы йөрәге өчен 1000 рәхмәт укып алдында баш иябез. Ул бик мәрхәмәтле кеше. Үз киленнәренә, киявенә карата да ул кайнана түгел, әни булып яши белә. Бер кайчан бер авыр сүз әйтеп күңел рәнҗетми, киресенчә, гел ярдәм итеп, барын да аңлатып, өйрәтеп яши. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булсын аның. Әнием безнең өчен генә һаманда яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең, ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез хуш уш итеп тутырып. Әниебез, картаямын диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаманда матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтсен әле, шатлыклары аның күп булды. Менә күрәм, хәзер күзләреңдә сөенештән яшьләр дә тулды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми, яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан, бик күпләре газизкаем шөкер көнләшә. Яраткан әбекәебез, рөхсәт ит башлап, түбән генә башыбызны иеп, күз яшьләре аша рәхмәт белдерергә дип башлый аныкларыгыз. Синең кулларыңнан язгы җилләр йомшаклыгын бит без тоябыз. Сине күргәч, үз яннарыбызда иң бәхетле онык булабыз. Котлы булсын матур туган көнең. Елмай әле, әйдә, уфтанма. 100-гә җитеп, аннан үтеп китеп, гомердә дә җаным картайма. Хөрмәтле Халисә Рафаиловна, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, алар сайлап алган җырны сезгә бүләккә тапшырабыз. Гомерегез матур, туган көнегез котлы булсын. Ski
Килә